Şirattагы кытлау сәлемебез Татарстан Республикасы Буа районы Бикмуразова авылына аша. Бүген үзенең 60 яшьлек юбилейлы туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Аширова Рәйсә Үмәр кызы каршылый. Онтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны Сулеймановлар гаиләсе, сеңлесе Фирүзә тормыш иптәше Наил, Сабитовлар гаиләсе, племянницасы Алсу тормыш иптәше Наил, балалары София һәм Сафин, племянницасы Айгөл, Камалдиновлар гаиләсе кытлап җылы теләкләрен җиткерәләр. Гаиләдә 6 бала арасында 5-нчесе булып, якты дөньяга безнең сөекле кешебез туды. Язмыш җилләре сине кадерлебез еракларга алып киттеләр. Җизнәбез Мөдәрис белән сез бик тату, матур гомер кичерәсез. Апабыз безнең чын мәгънәсендә бәхет иләшер өчен туган кардәшебез. Аның ярдәме барыбызга да санап бетергесез. Кирәк чакта туры сүз белән дә, үгет насихат белән дә ярдәм итә. Шатлыкта да, кайгыда да ул беренче җитә. Озак еллар ул балалар бакчасында хезмәт итеп, үзенең гадел, юмарт, сабыр булуы аркасында күпләрнең ихтирамын яулады. Әйтергә кирәк, аның олы йөрәге балаларга карата аеруча җылы мөнәсәбәте сокландыра. Шуңадыр, ул безнең оныкларыбызны да өзелеп сөя. Бүгенге көндә үз алларына матур хуҗалыкта кышкырт асрап, яратып бакча белән шөгыльләнеп, яшәүнең ямен, тәмен татып гомер сөрүенә дә без бик шатланабыз. Аның сыман уңган куллы хуҗабикәләр дә бик сирәктер. Тәмле ризыклар пешереп, гел кунаклар каршы алып, үз янәшәсенә дус туганнарны җыя. Якыныбыз безнең бар кылган гамәлләрең сиңа меңләтә савап белән кире кайтсын. Без сине бик яратабыз һәм хөрмәт итәбез. Рәйсә диеп исемен биргән әти-әниләр, бик якын, акыллы дигән мәгънәсен бик белмиләр. Булгандыр ул бәхете дә, кайгылар да килгәндер, тик юбилей хөрмәтенә хәтердән сөртелгәндер. Алда сине якыныбыз тыныч картлыгын көтсен, исәнлектә һәм саулыкта синең һәр көнең үтсен. Рәхмәтебез шиксез сиңа, әйтеп булмый бетереп, бүләк итик чәчкәләрне салкын көздә китереп. Ни ул чәчкә, шиңеп бетәр, җырлар юллык бүләккә, алар мәңге истә калыр, кереп түргә йөрәккә. Хөрмәтле Рәйсә Умяровна, бәйрәм кәефегез күтәренке булсын, бәхетле булып алда да яшәгез. Günün belən apam deyip yazdım küngel kitabına, kışlardan sıradım mınar sina deyip yazgan jırlarıma, yaktı kileşekler dilim, gel şadlıklı gündən turgan aşık yüzlü menin apakayım, tuğanlarını tuğan ite turgan, yaktı kileşekler dilim, gel şadlıklı gündən turgan aşık yüzlü menin apakayım, tuğanlarını tuğan ite turgan. Gönür ağışların sizem, tuğan günler kilep jitkende, tuğanlığının köşün duyam, bir bizini sağınıp kütkende, tuğan günün bilen kuduap, bәхет сиңа үзе килсен, күңел җипләреңә тыйма-тыйма, шатлык куанычлар гына төссен, туган көнең белән котлап, бәхет сиңа үзе килсен, күңел
şadlık kıvanışlarına düşsün. Tuğan günün bilen apam, kutlayım seni, kutlayım kaderlen. Cihanlarga işitirilik, bu jırımda minin dileklerim. Kudayımdan sine sırrım, selametlik, İsenlikler bire bizge merhametli bulsak kabul bulur bizning tilekler. Xudayimdan sina sırrım, selametlik, İsenlikler bire bizge merhametli bulsak